Хәбәрдар күпме? Язучылар. Нык күп. Хәбәрдар күп язучылар, кызлар язалар. Ага. Давай, һин Миләүшәне анда стористарда күп төшермә ти. Ул үзенең блогы бар ти. Ул үзе төшерһен ти. Бана. Һин үзеңде генә төшер. Тип быга кызлар язалар. Бана. Һин әйтәле шу Миләүшәгә нимә кыскырып бакырып тик йөрөй ти. Айе. Үшүтүгү насар үтөр язып Мине нитип насардар. Тимәк, Буны мактайдар. Альберттың аккаунтын һез һәр вакытта тикшереп барабыз. Юк инде тикшермәйм, просто бер тапкыр инеп карарым да исем китте. Шуннан соң тагын бер кирип карады. Шулар периодически инеп карап торам я. Шул, бында хәбәрдар килә, тукталып үтәргә кирәктер дип уйлыйм. Сәлам фаутларына. Минең һорау Миләүшәгә. Бәлеш ярын клибында нисек шул хәтлем килештереп куйган. Молодец, Афарин, уңыштар гына теләп калам. Һезне яратып караусы Рәйлә ханыгыз дип иткергәннәр. Буга тукталып үтербез. Һаумы